Йөзләрендә нур балкыган, кызыл галстук таккан балаларның пионерия көнен каршылап, чын бәйрәм ясаулары күпләребезнең хәтерен дә саклана әле. Инде менә күпме еллар 19 май пионер оешмасының туган көне булып санала һәм күп җирләрдә ул хәзер дә билгеләп үтелә. Бу датаны безнең Азнакайда да искә алып, махсус бәйрәм чарасы итеп оештыралар. Пионерстанның тарихына килгәндә, районда оешма 1925 елның октябрь айында төзелә. Отряд 30 пионердан тора. Аның вожатые итеп Әнвәрия Гараева билгеләнә. Ә инде звено вожатылары итеп Кәримә Мусина һәм Менәүвәрә Гараеваларны билгелиләр. Әлеге кызларның барысы да оештыруга оста, актив, шая кызлар булалар. Отрядка байрак, звеноларга флаглар бирелә. Галстуклар гади кызыл ситсадан кулдан тегелә. Барабан, быргы кебек атрибутлар булмый әле. Пионер отряды булган мәктәп хәзерге Владимир Ильич Ленин һәйкәле урынында урнашкан була. Пионерлар дисциплиналы, һәркемгә ярдәмгә әзер торган яхшы укучылар. Аларның төп максаты да халык арасында агарту эшендә ярдәм итү. Бик еш кына колхозларга, күп балалы гаиләләргә ярдәм итәләр. Уку белән бергә класстан тыш эшләрдә дә актив катнашалар. 50-нче елларда инде сугыштан соң илдә үзгәртеп корулар башлана. 1951 елда Җиләк Айдагуловага пионер лагере оештыру эше йөкләнелә. Беренче лагерь Яхшыбай авылы янында палаткаларда урнаштырыла. Әнә шулай районда пионер эше гөрләп китә. Пионерларның өндәү сүзе дә без һәр вакыт әзер дип юкка гына әйтелмәгән шул. Ә бүгенге пионер яшендәге балалар тормышына килгәндә, бүгенгеләрнең өндәү сүзләре башкача, заманча яңгырый. Әмма аның нигезендә һаман да туган телне, илебезне ярату, туган телгә мәхәббәт, белемгә омтылу ята. Мин беренче мәктәптә, минем исемем Гараева Лилия. Мин үзем Российское движение школьников дигән программада бик катнашам, булышам, укытучыларга разный акцияларда катнашам. Һәм инде бик яхшы, что без бу юлны дәвам итәбез. Һәм инде минем үземнең әнием, әтием, бабайларым, әбиләрем үзләре пионер булгачтын, минем дә аларның юлын дәвам итәсем килә. Минем әнием булган иде пионер, бабаем да, минем аларның әйберләрен алга апарасым килә. Мин үзем СМС балаларында эшлим. Мин балаларга булышырга һәм олы кешеләрне уважать итәм. Уздырылган чарага килсәк, көннең эссе булуына карамастан, пионер оешмасының туган көнен билгеләп үтәргә, аның белән кызыксынучы балалар, укытучылар җыелды. Бүген 19 май пионерлар көне. Безнең өчен, безнең поколение өчен, зурлар өчен инде бу бик көтеп алган шундый зур бәйрәм. Чөнки без инде пионер булыр өчен көрәштек, тырыштык. Һәрберебезне әле беренче чиратта ук алмыйлар пионерга. Шулай итеп, безнең өчен инде ул бик зур почетлы әйбер иде пионер булу. Бүгенге көндә безнең балалар детское движение дип әйтегәндә үзгәрде. Хәзер инде пионерлар дип аталмый безнең балалар, төрле объединениеларга бүленәләр әйе. Безнең Союз наследников Татарстана дигән хәзер объединение бар шундый Татарстанда. Ул инде әле кайчан 1996 елда башланды эшләү аның. Ул инде безнең пионериядан чыккан движение шундый бездә бетмәсен иде детское движение дип тырышу белән шундый максат белән эшләнгән бу эш. Хәзер инде менә 2016 елдан Россиядә да башланды тагын бер всероссийское движение, российское движение школьников дигән. Бу инде тоже балаларны ничектер оештыру, берләштерү дигән максат белән эшләнгән. Аларга бер общая идеология бирер өчен, тәрбия бирер өчен. Чөнки балаларның күңелләрендә бушлык булса, ул һәр вакыт ниндидер бүтән әйбер белән тула, кирәкмәгән әйбер белән тула.
Менә шундый максат белән эшләнгән эшләр бу. Хәзер инде пионерлар да бар, кайбер мәктәптә, мәсәлән, 7нче мәктәптә безнең пионер галстук белән йөриләр балалар команда. Ирдышанның үзенең галстуклары бар, үзенең традициялары бар. Союз наследников Татарстанның инде галстуклары 3 төрле төстә, безнең Татарстан флагы төсендә. Бөтенесендә дә инде аларның максатлары балаларны үстерү, аларның эшке дөньясын киңәйтү. 19 май Пионер көне. Күпләребезнең хәтер имгакларын сүтеп, сагындырып искә ала торган матур да, яман су да көн бу. Үткәнне барламыйча, киләчәкне билгеләп булмый. Бүгенге көн балалары да элеккечә без һәр вакыт әзер дип, ватанны яратсыннар, кешелекле булсыннар, тәрбияле һәм иманлы булсыннар иде. Новый смарт-кроссовер Cherry Tiggo 4. Готовый показать свое превосходство. Стильный, технологичный, первый. Прикоснитесь к будущему уже сегодня, открывая новые грани характера за рулем Cherry Tiggo 4. Запишитесь на тест-драйв у официального дилера «Диалог Авто» в городе Азнакаево. Шихудинова, 12Б, телефон 99 006. Любые ремонтно-отделочные работы в квартире, в доме, офисе 24 часа в сутки. Телефон 8 939 300 92 67. Колор. Еще больше торговых площадей и, как следствие, больше строительно-ремонтных инструментов и расходных материалов к ним, электротехнических изделий и сварочных аппаратов, сухих смесей, цемента, фанеры, утеплителя. Компания «Колор». От и до в решении ваших строительно-отделочных вопросов. Наш телефон 7 70 80. Дорогие мамы и папы, вы находитесь в трепетном ожидании малыша или уже являетесь счастливым родителем? Малыш Плюс готов решить многие вопросы, связанные с этими приятными событиями. Достойный ассортимент колясок, кроваток, а также манежи, качели, стол-стульчики, автокресла, санки, велосипеды, комплекты в кроватке и на выписку, одежда для детей с рождения и старше, обувь, игрушки, электромобили, детское питание, косметика, подгузники и многое другое вряд ли останутся без вашего решения приобрести все необходимое в одном месте. Малыш Плюс. Все от А до Я для вашего малыша. Азнакаево, Ленина, 27, телефон 9 56 42. Ежедневные рейсы в Альметьевск от пассажирского агентства «Мандарин», генерального транспортного партнера ТНТ Азнакаево. Отправление из Азнакаево в 6, 6:30, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17 и 18:00. Из Альметьевска в 7:30, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 и 19:30. Остановки: онкологическая больница, ТЦ «Панорама», ДКНРЧ, драмтеатр, главпочтамт, медсанчасть, Макдональдс, Огни, Тихоновка, Мактама. Развозим по городу и осуществляем курьерскую доставку. Магазин «Строймаркет» предлагает новую линейку товаров в своем ассортименте, а именно все необходимое для оборудования бани, банные печи, газовые горелки, дымоходы и комплектующие элементы к ним, а также деревянные изделия для отделки и оснащения внутреннего интерьера помещения бани. Традиционно мы сохраняем широкий ассортимент строительно-отделочных материалов, различных инструментов для ремонта, лакокрасочных изделий, грунтов, шпатлевок, расходных материалов для подвода воды и всего самого необходимого в хозяйстве и быту. Магазин «Строймаркет» – ваш надежный и выгодный партнер в строительстве и ремонте. Наш адрес – улица Гагарина, 2А, телефон 8 917 913 27 70.